Яков Павлов быйылгы Россия чемпионатыгар Дулаға Катана капсыга 6-11 килога киссилергер кыйылагына Виктор Яковлев таккан бронза медали кепте. Яков Павлов Оренбург жеһин көмүскүр богоспөт томпо тура бәһлемитатта билинге туругунан Нургун Терентьевы үс төткә аксааннан кыйын эхер. Дәттон билиге манна кехәңге раммагадлы 4 жаскадлы биттен 1 сыты чагылары көрүтәлиекпет. Билеген томбо бараллаһын капсыыларга сәрәбей кайдак төбәһеннәр таккан киселләр ол кәнттән дә сиделәнән. Яһын күстәхтәре калын истәхтәрен айы капсыылар сытыр кайын яктәре. Билеген үстәсан Павлов Нургун Терентьевы баһы тутан ихер. Нургун Терентьев студентлар универсиадаларыгар Екатеринбурга ытыллыбыт төхүлгәгә 6-11 килога бронза медали кетен. Дәре маннаттан 2 конны каннаттан бу 2 болаттар бет үчүгәй бараксыларда болаттар. Яков Аргы яга юган төхүлгә тагыр үктәннәрен багарар. О, дәре бу манна бир балы Яков Павловка берді. Судья Степан Сабин Аксан 3-5 минуттан тостар. Россия сүймәддәме Яков Павлов капсыны кайын әр 2 минута қалла. Ол кәмә Акаверга Эрназар Ахматалиев, Гаврил Варламовы әрәлләқтік бағайет расты күрді. Дәрі Нургун Терентьев, Яков Павлов киселерге ақсан 3. Нургун вертушкалан көрір.